Тыңгысыз эзләнүләр нәтиҗәсендә без тагы бер кызыклы мәгълүматкә юлыктык. Зилә Вәлиева хакында инде күптән язылган, әмма бүгенгә тикле нәшер ителмәгән, исемнәре ике сүздән торган китапка. «Мои 20. Записки чиновницы». Тәрҗемәдә «Минем 20» хатын-кыз хакимият вәкиленең язмалары дигән героебызга багышланган әлеге күләмле, кызыклы биографик әсәр үз икелеләре булган 2012 елда ук язылган булган. Кайчанда булса, хөрмәтле игеләр, каләмдәшләре белән бергәләп аны укучылар хузурына җиткерер дигән ышанычта калабыз. Әйе, бик күпләр көтеп кала үзегездән. Бәхетле үбеләр үзегез хакында язылган китапны. Игътибарыгызга моннан 20 ел элек 8 март бәйрәме алдыннан алынган интервьюдан нибары 2 минутлык фрагмент тәкъдим итәбез. Әңгәмәдәш күрегез бүгенге күркәм юбиляр ханым. Ул вакытта Татарстан Дәүләт Советы рәисенең урынбасары, республикабыздагы җитди көчле профессиональ позицияләрне яулый алган санаулы хатын-кызларыбызның берсе. Бүген хатын-кызларның сәясәте саннан тормый. Аларның сәләтләреннән күбрәк тора. Зилә ханым, менә сезнеңчә сәясәт белән шөгыльләнүче хатын-кызларның гаиләгә вакытлары каламы? Әлбәттә, сәясәтче булса ни, тегүче булса ни, ул бит эш вакыты. Гаилә вакыты ул үзенә.